Арыдыгызмы, дуслар? Хәзер кайтырсыз. Аллага сызмыйк. Монда дуслар нәрсә әйтәсе килә? Аллага шөкер кайтып җиттек үзебезнең республикабызга. Әлбәттә инде кемнәрдер зорлана тормышка, тормыш яхшы түгел дип. Ну, чынлап та әйтсәң, менә без күп йөрибез бит инде. Рафаэль абыйлар да күп йөриләр. Алар беләләр, менә читкә чыкканда гына аңлыйсың икән үзеңнең республиканың байлыгын. Бездә бит юлда бер чокыр булса да, юллар әйбәт түгел диз. Аллага шөкер, бездә юллар, дуслар. Чыгып китәсең Оренбург ягына, только Татарстан границасын үтәсең, тирдә-ритә-ритә, бәрәңге жаритә башлана анда. Шуңа Аллага шөкер, бик бай, бик матур республикада яшибез, Казаныбыз үсә көннән-көн. Шушында мин дә хәзер төпләндем. Зур рәхмәт, дусларым килде менә. Әле генә Венера апага чәчәк бирде, бик якын достым Илсур Гараевич, безнең образование буенча җитәкчебез, алкышлар аңа. Риназовый, хатыны Гөлия апа белән Сабировлар фамилиябезнең Идел буе главасының ярдәмчесе. Шулай ук, дуслар, минем бик якын достым, менә шушы, ул бит сәхнәнең менә сез тышын гына күрәсез. Һәрбер музыканы эшләргә кирәк, аны ясарга, аранжировкасын эшләргә кирәк. Аны бөтен әйберне миңа эшләп бирә, үзенең фантазиясын кертә. Ул әлбәттә Марат Мухин, сезнең алкышлар. Марат иптәше Дилә Нигъмәтуллина танылган җырчыбыз, ләкин Дилә хәйрия концерты дидең мәле. Анда китеп барды. Илсаф та килгән идем ди. Шунда ниндидер чарага чакырганнар инде. Шул, дуслар, нәрсә әйтәсе килә, барыгызга да исәнлек телим. Дөнья тагын да әйбәтләнсен, тагын да яхшылансын. Һәрберегезгә телим, эшләрегез уңсын, эшләрегез барсын дип. Һәрбер тамашачыма, чөнки сезнең эшегез барса, минеке дә бара дигән сүз бит. Исән сау булыгыз, яшәгез. Газинур абый, сиңа рәхмәт, шулай ук врач абый инде менә нәрсә телим, Газинур абый сиңа карата, чтоб мин сиңа сирәгрәк шалтыраттым. Чөнки авырта башласам гына аңа шалтыратам инде. Әле бил белән проблемалар иде. Энем бассейнга җөргә кирәк диде. Җөрерсең монда бассейнга. Ярар, дуслар, яшик, исән сау булык, барчабызга да шуны телим. Яшәү кирәк, юкка сызланмыйча. Яшәү кирәк, көчне кызганмыйча. Алга барыр, юлны югалтмыйча. Яшәү кирәк, җирдә сынатмыйча. Яшәү кирәк, якты из калдырып, бәхетлесе булып ил җирнең матурлыгын, рәхәтлеген тоеп, мизгелләрдәй кыска гомерне. Яшәү кирәк, юкка сызланмыйча. Яшәү кирәк, көчне кызганмыйча. Алга барыр, юлны югалтмыйча. Яшәү кирәк, җирдә сынатмыйча. Яшәү кирәк, юкка сызланмыйча. Яшәү кирәк, көчне кызганмыйча. Алга барыр, юлны югалтмыйча. Яшәү кирәк, җирдә сынатмыйча. Рәхмәтнең иң зурысы әлбәттә сезгә, тамашачылар. Сез булмасагыз, мин булай кыланып йөрмәс идем. Яшәү кирәк, авыр дими генә, үтеләсе гомер юлларын. Менгән чакта гомер үрләренә, югалтмыйча гына булганны. Яшәү кирәк, юкка сызланмыйча. Яшәү кирәк, көчне кызганмыйча. Алга барыр, юлны югалтмыйча. Яшәү кирәк, җирдә сынатмыйча. Яшәү кирәк, юкка сызланмыйча. Яшәү кирәк, көчне кызганмыйча. Алга барыр, юлны югалтмыйча. Яшәү кирәк, җирдә сынатмыйча.
авыр демейік. Игіліктер ұлы жанлы болып әр уақыт. Шит етмейші жерде бір кімді де, шын көңелден ихлас яратты. Яшәу керек, юққа сызылатмайша. Яшәу керек, аңладым біз ихланма ялғышты. Яшәу керек, юққа сызылатмайша. Яшәу керек, юққа сызылатмайша. Яшәу керек, күшні қызғанмайша. Алыға барыр, юлны юғалтмайша. Яшәу керек, жерде сынатмайша. Алыға барыр, юлны юғалтмайша. Яшәу керек, жерде сынатмайша. Яшәу керек, жерде сынатмайша. Зор рахмат достар, рұқсат етіңіз сені барлық яқынларым білән таныштырып кетірге. Концертімізді әзірләділер Тавыш операторы Сирень Хасана, Киров өлкәсі Вятка аланы, Нұқрат аланы жігіті. Яқтыртушымыз Артем, Экран Радик, зор рахмат. Видеомонтаж Марат Хайбуллин, аранжировка Марат Мухин. Музыкант жігітлеріміз Роберт Халилов, Туймазы, Башқұртыстан. Динар Арысланов, Шақмағыш, Башқұртыстан. Фидан Халиуллин, Буздак, Башқұртыстан. Бүйші егітлеріміз Ринат Шаймарданов, Яршаллы, Татарстан. Ринат Хайруллин, ең танылған бүйшілеріміздің бірсі. Нефтекамск, Башқұртыстан. Міне, өзіміздің татар қызы Марина Павлова, Қазан, Татарстан. Диляра Загидуллина, Яршаллы, Татарстан. Жыршы қызларыбыз Фарида Сынығатова, Қазан, Татарстан. Рамиля Хасанова, Дүртилі, Башқұртыстан. Әнекәшім бір туған Назир Сабиров, Азнақай. Венера Ганеева, легенда. Абдулла Тукай исемдәге дәүләт премиясы иясе, профессор, Татарстанның, Россияның халық артисткасы. Қызым Мәриям Сабирова. Һәм атасы